Үткән кайгыларны өздерт курай, йөрәк кайгыларын сиздерт курай. Кайнар тойгыларны сөйдерт сөйлә башкорт моңларын. Сөйлә Сакмар, Жайык Кашкадарны, сөйлә ямле Урал буйларын, сөйлә Ожмах кебек сәхрәләрне җәйләп яткан елкы куйларын. Ничә заман бахыр курай каем, Газраилнең җырын җырладың. Күпме кыен күреп, күпме ваем, үксеп өзлеп йыладың. Килде заман, инде шатлан курай, ямле таушың илгә яңрасын. Кыланып китсен урман сәхрә тугай, буз тургайлар кыланып сайрасын. Әлмисақтан һин шагыйрһың дип Худайдың әмере бар. Әмереңә иттең хилаф, мәлгун мөхиттең ябыре бар. Бұл минең иң зур байлыгым, бер хандык шыгырлап торган шыгырдарым. Бұл дөнья менән һиннән ертерәк хушлашырга туры килһә, бұл шыгырды бастыру хәстәрен һин күрерһең. Сөйлә тарихыңдан, яуларыңдан, сөйлә канлы башкорт буласын. Сөйлә ул атайлар хәлләрендән, йөреш торыш заңын йоласын. Буын гомер Башкортстан сугарылды кара кан белән, чыктык кара көчтән. Канны эчкән сугарылсын инде ям белән. Ничә заман бахыр курай каем, Газраилнең җырын җырладың. Күпме кыен күреп, күпме ваем, үксеп өзлеп йыладың. Килде заман, инде шатлан курай, ямле таушың илгә яңрасын. Кыланып китсен урман сәхрә тугай, буз тургайлар кыланып сайрасын. Автономия нимә була ул? Ул аңлатып китәңсең булсам. Ул азатлык дигәнне аңлата милләттәшләр. Без хәзер Россия составындагы тулы хокуклы республика. Үз еренә хуҗа булган, үз урмандарына хуҗа булган, үз телен хаклап калуга хукугы булган Башкортстан. Яугыр ирләребез ничә заман ак тирмәдә кылыч кайрады, шалтыр-шултыр чыңлап. Савыт Сайман өстемездә сөңгө жайнады. Күкрәтеп гәүләп, сайрап үзләп, килде курай уйнар. Мизгелең якты уйлар салып, дәртен кузгап, күккә ашыр йөрәкләр сизгерен. Ничә заман бахыр курай каем, Газраилнең җырын җырладың. Күпме кыен күреп, күпме ваем, үксеп өзлеп йыладың. Килде заман, инде шатлан курай, ямле таушың илгә яңрасын. Кыланып китсен урман сәхрә тугай, буз тургайлар кыланып сайрасын.